тарихчы Айрат Файзрахманов белән бергәләп Казанда революция белән бәйле урыннар буйлап сәяхәт итәбез. Бүген сүзебез Казан ратушасында булган вакыйгалар турында булыр. 22 июльдә милли мәдәни автономия игълан ителә мөселманнарның һәм инде менә бу утырышның карары нигезендә милли мәҗлес җыелырга тиеш була һәм ул милли мәҗлес 17 елның ноябрендә Уфа шәһәрендә җыела. Анда берничә комиссия, министрлык төзелә, шактый актив менә бу милли мәҗлес утырышларында яшьләр була. Аерым федералистлар фракциясе тәкъдиме нигезендә Идел-Урал штаты игълан итү турында, төзү турында карар кабул ителә. Һәм инде менә бу карар нигезендә 17 елның ахырында, 18 елның башында икенче бөтен Россия хәрбиләр мөселман съезды җыела. Ул шулай менә бу ратушада бүгенге ратуша бинасында уза, элекеге дворян җыелышы бинасында алар җыелалар. Ул съезд 2 ай бара диярлек, шактый кайнар бәхәсләр анда була. Анда шулай Муланур Вахидов, Мирсаид Султангалиевлар, Ильяс Алкиннар һәм башка безнең кемдер кызыллар ягына, большевиклар ягына күчкән кешеләр чыгышлар ясый, кемдер аннарсына аклар ягында көрәшә. Һәм менә бу съездның карары нигезендә 18 елның 1 мартында Идел-Урал штаты игълан ителергә тиеш иде. Әмма кызганычка каршы бер көн кала менә бу Идел-Урал штаты лидерлары беренчеләрдән булып Ильяс Алкин кулга алына һәм кулга алынып менә монда театраль мәйданда бу Идел-Урал штаты игълан ителми кала. Бер ай дәвамында диярлек шундый каршылык булган Кызыл гвардия, Кызыл армия гаскәрләре, матрослар бер яктан, Муланур Вахидов, Мирсаид Султангалиевлар, Якубчановлар бер яктан, алар кызыллар ягында булар, икенче яктан Ильяс Алкин, аларның 5000 гаскәре була. Бөтен шәһәр диярлек көтеп кала ниндер кан кыйгыч вакыйга. Әмма кан кыйгыч вакыйга булып чыкмый. Бер яктан алар, икенче яктан Идел-Урал республикасы идеясе тормышка ашырылмый. 18 елның март ахырында, апрель башында инде бу гаскәрләр тарала. Милли Уфада безнең милли мәҗлес тарала һәм менә 18 елның апрель айында инде Совет власти большевиклар үзенә хакимиятне татарлар арасында ала. 20 елның майында большевиклар тарафыннан ТССР төзелү турындагы декрет кабул ителә.